Hayırlı kеш efirde яңалыклар студияда мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Müslim Şistama район үзәгендә яшәүчеләр юллар турышына зарлана. Эшмәкәрләр саны арта. Ольгинада Айдар Кәримовның төрлекчелек фермасы ачылды. Батырлар келәмдә ачыклана. Müslimдә татар милли көрәше буенча республика турниры узды. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Авыл җирлекләрендә җыеннар башланды. Халык белән очрашуларга Метрей һәм Яңавыса авыл җирлекләре старт бирде. Әлеге җыеннарда район башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хужин катнашты. Метрей авыл җирлегендә 1067 кеше гомер кичерә. Җирлек район үзәгеннән ерак түгел, димәк халыкның күпчелеге Müslimгә йөреп эшли. Ә көнкүрештәге проблемалар үзара салым хисабына хәл ителә. Кыш дәвамында һәрбер авылның юллары моз җәмгыяте ярдәме белән кардан арындырылып турылды. Birden rəvişdə yazğı taşığa əzirlənmə işləri alıb varıldı. Avul ziraatlarında 4 tапкыр, avul parklarında, şişmələrdə 3 tапкыр ümələr ötkərildi. Avullara kirətirən ürüşlər daimi rəvişdə şübdən arındırıldı. Ömer Metrey avul җирлегендә bu üstündə problemlar var. Ул кайда юк инде. Ләкин урамнар иттерелгән һәр вакыт. Урамнар якты. Суга кытлык мохтаҗлык юк. Шулай булгач инде әле эшлисәләр шактый, ләкин аларны башкарып чыгарлык. Җирлектә фермерлар күп, эшчәнлеген Метрейдә алып баручы эре фермерларда, урта һәм кече эшмәкәрләрдә бар. Күпчелек авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерә. Промышленный площадка дип әйтәгән, анда кем генә юк, анда Сибил Камалишин ирекшә киранчның площадкасы дисен башкалар, анда бит инде Сибилдә козда үстерәләр, сездә җирдә эшкәртәләр, сездә кирпичтә ясыйлар, топта да эшкәртәләр, шулай бит инде. Урамнарны яктырту, су белән тәэмин итүдә проблемалар юк. Метрейдә яшәүчеләр авылга асфальт юл кертүне сорый. Сезнең ярдәм белән шушы авыл җирлегенә Метрей Мухан юнәлешләренә асфальт юлны ничек тә тырышып салыйк. Яңавыса авыл җирлегендә 373 кеше яши. Җирлектә эшмәкәрлектә 47 кеше эш урыны тапкан. Үзара салым хисабына юллар ремонтланган, яктырткычлар алыштырылган, территория төзекләндерелгән, уен мәйданчыгы булдырылган, урам күрсәткечләре ясалган. Тенденцией в последние годы преобладает смертность – 6 человек и низкая рождаемость – 1 ребенок. Регистрация и расторжение браков не регистрировалось. Полных семей 57. Трудоспособное население составляет 183 человека. Детей дошкольного и школьного возраста 57. Электр энергиясе, газ һәм су белән тәэмин итүдә өзеклекләр юк. Халык эшәргә яраклы суны нигездә ихатасындагы шәхси коедан ала. Тормыш көнкүрешеннән һәркем канәгать кебек. Ут белән су белән тәэмин эшләр әйбәт, Аллага шөкер. Безнең инде үзара салым акчасына менә кышкы җәйге чырларда ут өзеклеге юк. Сәгать үз сәгатендә янып, сөнеп тора. Күпчелек халык үзебезнең ихаталарда суларыбыз башнада түгел. Яңавыса авыл җирлегендә халыктан сораулар кермәде дияргә була. Урманда җәнлекләр кимү мәсьәләсе генә кузгатылды. Җитәкчелек әлеге мәсьәләне контрольгә алырга ышандырды. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Müslim телевидениесе. Соңгы көннәрдә кар күп яуды. Бу үз чиратында юлчыларга зур мәшәкатьләр тудырды. Парковкаларны кардан чистартмаганнар, тротуарлардан йөрмәле түгел дип редакциягә шалтыратучылар да байтак булды. Юлларның кардан ничек чистартылуын хәбәрчеләребез өйрәнеп кайтты. 4 көн рәттән яуган кар айлык норманы тәшкил итте. Районның төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе хезмәткәрләре бүгеннәрдә интенсив төстә кар җыештыру белән мәшгуль. 17-18 техника эшләп тора. Аның инде җитешмәү төрле вакытлар була. Аның кар әзрәк яуганда инде ул иртәрәк тә бетерелә, күбрәк булганда соңрак бетерелә. Төрлечә карның күләменә карап киләнелә инде. Эш вакытында проблемасыз булмый инде, техникасы да батылып тора. Кеше факторы да бар. Юллардагы чисталыкны һәм иминлекне тәэмин итүдә халык та үз өлешен кертергә тиеш. Ә бездә кыш җиттеме, юлларга халык ишек алдындагы карын чыгарып куярга гадәтләнде. Ихатасында менә урамга чыгара башладылар. Ихата эченнән югыйсә ул ихата эчендәге карны инде бакчагда тартып буладыр инде. Мөмкинлектән файдаланып мөрәҗәгать итәсем килә. Ихата эчендәге карларыгызны мөмкин булган хәтле бакчаларыгызга кертегез. Урамга чыгармагыз, ул безгә бик нык мәшәкать тудыра. Шимбе якшәмбе ныклап яуган кар аеруча юлларда тоткарлык тудырган. Бу көннәрдә предприятие эшчеләре махсус урынга көндә 5-12 мең кубометр кар чыгара. Лилия Шаймиева, Динар Минхаҗев, Müslim телевидениесе.
Сейшенбе көнне Ольгин авылында тірлікшілік фермасы ашылды. Айдар Кәримов берді мөгізлі ірі тірліктер үршітірге жиыны. Ферма ашу тантанасында башқарма комитет жетекшісі Альберт Хужинда катнашты. Айдар Кәримов фермер хуҗалыгында 80 баш бузау бар. Фермер бузауларны үршетү, симертү юнәлешендә эшли. Маллар торагын узган ел төзегән. Торакны эш башлаучы фермер гранты хисабына сафка бастырган. Элекелектән хыял бар ие. Ихатада ЛПХ Молтадрик, Уншар баш. Шулар хыял бар ие олы ферма ошырга. Безнең государственный программа грант нык булышты. Начинающий фермер программасына катнаштым. Шулай ферма төзедек. Фермердің 80 гектар жері да бар. Келесі елға әлі участокта пішен өстірерге жиыны, биыл азықны сатып алған. Муслим районында бүгінгі күнде барлығы 4491 баш мөгізлер үтірлік. Жоның ішінде 1672 баш сауым сиыр есепләнә. Біздің енді основной мал башлары Август Муслим агрофермасында. Андан соң енді фермер хуҗалыкларында 7-8 фермер хуҗалыгы бар. Безнең инде Калимуллин эшли башлаган беренчеләрдән булып, Герифорд тукымлы ошыту буенча. Аннан соң инде соңгы 20-нчы елда 2 грант тотып, инде берсе Шакировлар, берсе Керимовлар менә бу ферма ачабыз. Алар 80 баш мөгезләр терлек исәпләнгән ферма җиткезделәр. Районда маллар саны артқан, шуның бәрабәріне ит жетіштіру планы да арттырып өтелген. Шулайда ит жетіштіруінің көп өлеше кышчы фермерларға туры килә. Үз эшен булдыручылар, фермерлік хәрәкәтенә кушылучылар саны артусы енішле. Районның салым базасы тулалана. Шул ук вакытта яңа эш урыннары да барлыкка килә дигән сүз. Авылда төпле фермер буламы, ул хуҗа дигән сүз инде. Ул значит бу авыл тирәсендә берничә кешегә яңа эш урыны була дигән сүз. Менә күрәсезме, территория көрелеп, сөрелеп чистартылып куелган. Значит, бу фермага юл ача, ул авылына да юл ачачак. Кирәк кешеләргә ярдәм итәргә аның техникасы да бар. Кирәк булса юлын ачарга, кирәк булса кайдадыр әйберсен илтеп түгәргә, тиресен таратырга, нәрсә булса да алар пишән чабып бирергәме, салам җыеп бирергәме, шу нәрсә генә булса да алар ярдәм итәләр. Эш башлаучы фермерларга дәүләт тә ярдәм кулын суза. Хөкүмәт программалары, грантлар тәкъдим ителә, район тарафыннан да эшмәкәрләргә ярдәм күрсәтелә. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Республикада эшмәкәрләргә ярдәм максатында күп төрле программалар эшли. Хөкүмәт программалары терлекләр үрчетергә, маллар торагы төзергә һәм башка эшләрдә ярдәм итә. Хөкүмәт ярдәменнән файдаланган тагын бер райондашыбыз турында алдагы сюжетта. Югары Табын авылында яшәүче Василия һәм Азат Фәрхетдиновлар дәүләт программасынан файдаланып мини-ферма ачарга ниятләгән. Без барганда Фәрхетдиновларга төзелеш материаллары кайткан вакыт иде. Авыл җирендә менә мал сыз яшәп булмый инде. Башка җирдә эш хәзер табып булмый. Шуңа инде без мини-ферма төзергә булдык инде. Шул программа белән менә дәүләт ярдәме белән акчасын алдык. Менә хәзер материаллар кайтару белән шөгыльләнәбез. Безнең Түбән Табан авыл җирлегендә кеше эшмәкәрлек, шәхси хуҗалыклар үсеше буенча уңай динамикада. Ел саен безнең җирлектән берничә кеше шушы программаларда катнаша. Авыл җирендә халык мал-туар белән көн итә, башкача тормышны күз алдына да китерми алар. Хезмәт тәме белән булдырылган җитеш тормыш маңгай тирләре белән исәпләнә. Без инде мини-ферманы алдан ук исәпләгән идек ашырга. Менә бүгенге көндә фермага такталар кайтты, калайлар алып кайттык. Инде төзелгән инде яртысы дип әйтергә кирәк. Курыкмыйча башладык инде бөтен кеше малын бетергәндә. Без инде шушы эшкә ябыштык дип әйтергә була. Читтән генә җиңел кебек, бит авылда тормыш көтү бер дә җиңел түгел. Мал асрауның файдасы зур дисәләр дә, чыгымнары да җитәрлек. Терлек азыгын сатып аласы, җитештергән продукцияның да бәясе түбән. Ләкин Фәрхетдиновлар тормыш авырлыкларынан куркып тормыйлар. Терлекләр санын арттырып, җитештерүне арттырырга исәплиләр. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. 20 январда Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевка 85 яшь тула. Ул Актаныш районының Әнәк авылында дөньяга килгән. Хезмәт юлын Муслим ремонт техника станциясында башлаган. Алай гына да түгел. Минтимер Шәрипович Муслимдә эшләгән чорда гаилә кора, Сәкинә ханым белән Минтимер әфәнденең беренче уллары Айрат та Муслимдә дөньяга килә. 1959 елда Минтимер Шәймиев юллама буенча Муслим РТСына эшкә килә.
хезмәт юлын инженер булып башлый. Эшчән, үзенә дә башкаларга да таләпчән егет 2-3 ел эчендә баш инженер дәрәҗәсенә күтәрелә. Мөслим Туганяк музейында, шушы Совет чоры залында без шундый махсус стенд булдырдык. Бу инде безнең Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шарипович Шәймиевка багышланган. Ул чорда инде МТС, яңадан соң РТС, сельхозтехника оешмасында ул эшләп китә, ләкин инде менә инженер вазифаларын гына башкармый. Кайсы тармакта гына эшләсә дә, ул менә ниндидер яңалык кертергә тырыша. Һәм инде аны хуплап алалар, күтәреп алалар. Бу инде менә алга ниндидер этәргеч булып тора. Мөслим РТС-на производственный практикаға қойттым. Шунда ол мені 4 колхозға участковый механик етіп біркітті. Калинин исемінде колхоз, Авангард колхозы, һәм Победа, һәм Тукай деген колхозлар. Минтимер Шарипович қайту белән эшкә чыгып керек. Колхозлары, совхозларның машина тракторын тизеп тотуға бүтін кішіні қойып ішлей башлады. Бик көп яңалыклар кертті. Безнең машина тракторларны, комбайннарны ремонтларга станоклар җитешмәде. Бигрәк тә фрезерный станок юк иде. Минтимер Шарипович үзенең тырышлыгы белән шушы фрезерный станокны Мөслим РТС-на кайтарды. Һәм инде бу станок безнең районда бик күп проблемаларны решейтергә ярдәм итте. Мөслимне сельхозтехникасы тарихка кирип калды. Инде монда беренче президентның беренче мәртәбә эшли башлаган урыны булып. Элеккеге сельхозтехника оешмасы урынында бүген Агромастер компаниясе эшли. Минтимер Шәймиев эшләгән станок бүген дә кадерле истәлек булып саклана. Минтимер Шарипович белән язып, прямой заводка язып, фрезерный станок кайтарды бу. Рәхмәт өчен зур җавап токарный станок кайтардык. Фрезерны кайтардылар, дилетинди головкасы, накладной головкасы юк. Onlar башка эшләмим ди бу. Мен әйтәм, юк. Тагын алары кабат заводка язып кайтардык. Шуннан бери шул станоклар хәзердә эшли. Минтимер Шәймиев Мөслимдә эшләгән елларда авыл хуҗалыгы үсешенә зур өлеш кертте. Эшкә сәләтле, һәркем белән уртак тел табып, яхшы мөгамәләдә эшләүче, уйлап табу сәләтенә ия яшь белгечне Мөслимнән Минзәле районында ремонт техника станциясенә җитәкче итеп күчерәләр. Еллар үткәч, президент буларак та мөслимлеләр Минтимер Шәймиевтың ярдәмен күп тоя. Хәзерге көндә безнең президентыбыз булып үсте. Минтимер, без Тимур гына дип йөртәләр. Минем шуны гына Сез ход бирмәгән булсак, әле монда нәрсә буласын бергә булмаган. Минтимер Шарипович белән аның җитәкчелегендә миңа бик күп еллар бергә эшләргә туры килде. Ул мелиорация министры вакытта мин 6 ел Карамалы авылында ПМК 13-тә җитәкче булдым. Ул елларда мелиорация системасының тиккә күтәрелү еллары булды. Минтимер Шариповичның искиткеч зур оештыру сәләте Татарстанда мелиорация системасын шундый биекләргә күтәрде. Ил өчен бик авыр булган 90-нчы елларда ул Татарстан Республикасы президенты булды. Мин 7 ел аның җитәкчелегендә Мөслим районы хакимияте башлыгы булып эшләдем. Шундый чорда Минтимер Шариповичның зирәклеге, искиткеч зур оештыру сәләте булмаса, Татарстан бүгенге көндә мондый дәрәҗәгә күтәрелә алмас иде. Минтимер Шәймиев ярдәме белән Мөслим районындагы йортларның 99%-на газ кертелә. Барлык социаль мәдәни объектлар газ белән җылытуга күчерелә. Мөслимдәге зур төзелешләр дә Минтимер Шәрипович ярдәме белән башкарыла. Ул мелиорация министры булып эшләгән чорда районда буалар, сугарылу участоклар төзелә. Соңрак хастаханә, политехника техникумы, Мөслим гимназиясе сафка баса. Беренче президентыбызның Мөслим белән бәйле матур истәлекләре күптер дип уйлыйбыз. Мөслимдә яшәгән чорда Минтимер Шәймиев район үзәгенең Фәиз Рашитов урамында йорт төзи. Гомеренең Мөслим чорында Сәкинә ханым белән гаилә кора. Алуулар Айрат та Мөслимдә дөньяга килә. 1998 елда biz Минтимер Шариповичны тормыш иптәше Сәкинә ханым белән бергә Сабан туена чакырдык. Алар безнең чакыруны кабул итеп, Сабан туенында катнаштылар. Мөслимнең үзләре яшь чакта йөргән урамнарын урап,
Үзләре торган йортта булып, үзләренең истәлекләре белән уртаклаштылар. Беренче шестеряны бергә кырган Валитов Галиәскәр авыл белән очрашуда. Яңа өйләнешкән Минтимер Шәрипович белән Сәкинә ханымны Казаннан ак пароход белән кайтып төшкәч, Чаллы пристанында каршы алып, мотоцикл белән Пушаша Мөслимгә алып кайткан Фаттахов Дивар Мансурович белән очрашуда алар күңелендә мотор истәлекләр яңартты. Райондашларыбыз Минтимер Шәймиев белән бәйле истәлекләрен кадерле ядкар итеп саклый. Шулай булмый ни. Минтимер Шәймиев бит ул. Республикабызның беренче президенты. Юбилейгыз котлы мөбарәк булсын, Минтимер Шәрипович. Сәламәтлек һәм хәерле озын гомер телибез сезгә. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. 19 январда православие динендәгеләр крещение качмануны бәйрәм итте. Районыбызда бәйрәм Русшуган авылында узды. Бу көнне су кыйынсаң, тәнгә сихәт, җанга шифа аласың, гөнаһлардан арынасың дигән ышануда яши. 19 январ көнне Бәке янына халык җыелды. Мөслимләр белән бергә чит районнардан да кунакка кайтучылар бар иде. Бу көнне православие динендәге халык зарыгып көтеп ала. Вот сегодня наступил очень долгожданный праздник Богоявлений. По-настоящему говорится Богоявление, но в народе это крещение Господне. И в этот день как бы душа у людей очищается от всех зла, от грехов, от обид, от злых умыслов, именно принимая вот эту освященную воду. Этот праздник, наверное, каждый ждет. Все христиане верят, что этот день принесет всем здоровье, удачу. И я всех поздравляю с праздником и желаю только одного, чтобы все были здоровы и счастливы. Юкка гына бу көнне гадәти чишмәләрдән дә изге су ага дип уйламыйлар. Изгеләндерелгән су белән коену да файдалы санала. Никита Атакай бу көнне матур традиция буенча суны изгеләндерде. Дело в том, что крещение Господне вспоминается, как Господь в Иордане крестился. И с этого момента, именно в этот день, Он освящает все воды на земле собой. И вот эта вода, конечно, несет целебные. Почему именно вода? Потому что вода существует во всех организмах, во всей природе. То есть, освещая воду, освещаемся мы все. Ну, водой надо пользоваться, конечно. Мазаться, брызгаться, пить ее почаще. Гадәттәгечә суга чуму урында полиция, ашыгыш ярдәм һәм гадәттән тыш хәлләрне кисәтү хезмәткәрләре кизү торды. Тәвәккәлләп быел да беренче булып салкын суга Петр Осетрин чумды. Купаюсь каждый год, пока здоровье будет позволять, буду купаться. Дай Бог всем здоровья. В молодости купались, да, вот и ночью купались, и сегодня люди будут всю ночь здесь купаться. Так что, ну, сегодня тепло, наверное, как-то это. В основном, когда холодно, вот интереснее купаться. Раньше купался тоже, и довольно-таки часто. Ну, праздник старинный. И, так сказать, издалека к нам пришел крещение. Ну, мы его стараемся как бы поддерживаем. Койсы динлеген алма, су бар җирдә дә чисталык һәм сафлык билгесе. Кашману бәйрәме 3 көн дәвам итә. Шушы көнне җыеп алган су ел дәвамында төрле авырулардан саклый дигән ышануда яши. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә матур гаиләләр күп, шуларның берсе Кәшифә һәм Фәрдәгаян Баяновлар Байык авылында яши. Буыннар Чылбырының матур үрнәге булган гаиләдә гореф-гадәтләргә ихтирам зур. Кәшифә һәм Фәрдәгаян Баяновлар турында алдагы сюжетта. Элек кызларны кияүгә урлап алып китә торган булганнар. Башкорт кызы Кәшифә белән дә нәкъ шулай булган. Инде киленнәр белән, балалар белән инде 35 ел тордык, Аллага шөкер, бер авыр сүзләрен дә ишетмәдек. Яшәү өчен тәртип тә кирәк. Сабырлык та кирәк. 68 ел бергә тордык, бик әйбәт булды. Иптәшем әтәй кебек, аның аркасында авырлык күрмәдем, бик рәхәт яшәдек. Фәрдәгаян абый сугышчы баласы, иркенләп уку бәхете татымы егеткә. Колхоз бригадиры аны көндә урлап эшкә алып китә торган була. Сабан туена барганда, ат белән барадыр иде сабан туена инде. Мин икенче кыз белән йөридем. Шунда көтүшкән үземә насип булды инде. Бер-береңне хөрмәт итәргә кирәк. Иң беренче дөньяны да итәргә ярамай, онтырга ярамай, сөяргә кирәк, эшне дә сөяргә кирәк.
Qanaqatsizlarga yaramay, qanaqat bulğa kerak har bir narsaga. Leyla apaның Бойық ауылына келін болып түшуіне де 34 ел вақыт өтіп кеткен. Төп негізінің бұл сағасын отлап кірген күннен әткей һәм инәкей белән аңлашып яшибез ди ул. Инәкей белән әткейнең булганына бик нык шатмын. Мин инде кешегә сөйләгән вакытта һәр вакыт аларның безнең улы хәзинәбез дип сөйлим. Шуның да алар һәр вакытта сабыр, гел яхшылыкка гына өндиләр инде. Һәм инде менә мин үзем мәктәптә эшлим. Дикрет ялымы ял итмәдем, һәр вакытта да инәкей балаларны карады. Мин эштә булдым. Лейла апада тормыш иптәше Рамил абый да укытучылар. Бойык мәктәбендә эшлиләр. Мәктәп тулысынча чолгап алган тормышта алар әтигәне ярдәме белән һәр вакыт уңышларга ирешәләр. Без инде әнкәй белән 35 ел бергә торабыз. Аларның безгә булуы бик нык рәхәт. Bütün эшләрне бергә башкарабыз. Эштән кайтканда да тәмле ашлар пешереп тора инәкәй. Хәзер инде үзебездә бабайлар үзебезнең дә 2 анагыбыз бар. Бик тату яшибез. Рәхмәт аларга. Баяновлар лаеклы ялга чыкканчы Урал колхозында хезмәт куя. Кайнанасының хәер фатихасын, рәхмәтләрен алып калган Кәшиф апа тормыш иптәше Фәрдигаян абый белән матур гомер кичерә. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Төбән табында яшәүче Сахира Абдуллина райондашларыбызга каз мәси күргәзмәсе аша таныш. Сахира апа күргәзмәдә каз үрдәк мамыгыннан ястык мендәрләр тутыру һәм матур шигеш белән тәэмин итү номинациясында 2нче урынны алды. Аның шигүле мендәрләренә, тәрәзә пәрдәләренә сыкланмаган кеше калмагандыр. Коллегаларыбыз оста куллы райондашыбыз белән якыннан танышып кайтты. Сахира Абдуллина Түбән табын авылында яши. Аның йортында һәр почмакта шигүле мендәрләр, шигүле тастымаллар урын алган. Куга кергәннән бирле шигү шиктем инде. Вакытия күңелгә рәхәтлек бирәйин, яратам. Элек мәктәптә кул эшләре түгәрәкләре бар. Шунда шигә торган без җыелышып, бөтен мәктәп укучысы. Без килгәндә дә Сахира апа габардинга чәчәк сурәте төшерү белән мәшгуль иде. Мөслим кибетләреннән таба алмагач, кызлары шималны Түбән Камадан кайтартканнар. Тастымаллар шиктем үзем кияүгә чыкканда, карават итәкләре, мендәр тышлары, пар мендәрләр шигеп алып чыктым үзем. Габардин дигән товарны 28-не шиккәнмен инде мин. 28 мендәр тышы. Сахира апа шигү бәйләүдән тыш мендәр юрган тышларын да үзе тегә. Шигү үрнәкләрен ул үзе уйлап таба. Күбесен тәрәзә шелтәрләреннән карап шигә. Менә буларны үзем ясадым инде, буларны үзем ясап, кызларыма бусын да үзем ясадым. Бусын бер иске мендәр тышыннан карап үзгәртеп ясадым. Шиккәнне кабатлыйм да кабатлыйм матур булгачтан. Ул бит миндә генә турный өләшәм бит инде менә балаларга. Сахира апаның балачакта төшкән рәсемнәре шактый, һәрберсендә ул яңа күлмәктән. Йөрәктә дәрт, беләктә көч булганда, яраткан эшемне дәвам итәчәкмен. Яшьләр дә кул эшләрен үз итсен иде ди Сахира апа. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Райондашларыбыз спорт ярата, спорт белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр дә күп. Узган атнада танылган көрәшче һәм хөкемдар Фәрит Корбанов истәлегенә татар милли көрәше буенча республика күләм турнир узды. Бәйге яшүсмерләр арасында оештырылды. Яшүсмерләр арасында татар милли көрәше буенча турнир быел 5нче тапкыр оештырылды һәм 2нче ел рәттән Мөслим районында үтте. Ярышлар 2006 елгы һәм кечерәк яшүсмерләр арасында барды. Көрәш турнирына 16 районнан 250-дән артык көрәшче килде. Оештырып кап килгән тренерларына, үзебезнең аларны кабул иткән район, Мөслим районы җитәкчелегенә барсына да бик зур рәхмәт. Һәм ни өчен Мөслимдә үткәргә уйладыгыз дигәндә, мин үзем Мөслим районы баланны кызы, иптәшемнең Фәритнең әнисе баланны кызы иде. Егетләр өчен ул иң файдалы спорт төрләренең берсе. Чөнки монда организмдагы bütün мускуллар исәпләнә. Авыл балаларына, авыл халкына бигрәк тә физик тәрбия бирүдә бирә торган чараларның берсе дип карыйм. Шуңа күрә моңа һәркем тартыла, бик гади ул. Но көрәшче кеше физик яктан булырга тиеш. Көрәшчеләрне Мөслим районы башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хуҗин сәламләде. Ул көрәшчеләргә уңышлар теләде, ярышны оештыручыларга рәхмәтен җиткерде. Бүген безнең җирлегебездә зур бәйрәм. Чөнки без үзебезнең шул мотор биналарда чын спортсменнарны кабул итәбез. Ярат юлларны якын итеп килгән барлык монда катнашырга килгән кешеләргә дә үземнең ихластан, чын күңелдән рәхмәтемне әйтәсем килә.
Ярышларны оештыручы Алмаз һәм Алгиз Курбановлар көрәшнең ачу тантанасында катнашучыларга бәйге истәлеге буларак түбәтәйләр бүләк иттеләр. Традиция буенча республикабызның иң ерак районыннан килгән командага истәлек бүләге тапшырылды. Быел әлеге бүләккә Башкортстанның Баймак районы лаек булды. Саба районы командасы бәйгедә 5нче ел рәттән катнашучы буларак бүләкләнде. Татар көрәшен үстерүгә зур өлеш керткән өчен Алгиз Курбанов үзе дә бүләкләнде. Аңа Татарстан Республикасы көрәш федерациясе президиум рәисе Марат Әхмәтовның рәхмәт хаты тапшырылды. Мөслим районы имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сөнгатуллин хәйр фатихасы белән ярышларга старт бирелде. Бик матур алымнар ясыйлар балаларыбыз. Актаныш районыннан, Әлмәт районыннан, Мөслимдәге җегетләребез, Аллага шөкер, бу бик зур күрсәткеч. Татар милләтенең йөзе кашы булган татар көрәшебезнең киләчәге булыр дип шанып калам. Балаларны көрәшкә кызыксындыру кирәк дип уйлыйм. Чөнки хәзерге заманда безнең авыр заман, шуның өчен балаларны спортка кызыксындырып, үзебез шулай ярышка алып йөрәһәк, балалар үзләре кызыксына. Шулай күрше районнарга сыгып, күрше область калаларга чыкканда балалардан кызыксыну уяна. Без үзебездән 40-тан артык егет катнаша. Ул инде Мөслимнең үзеннән генә түгел, ул Михайловка, Табын, Түбән Табын һәм инде Бояктан да көрәшчеләребез килде. Безнең өчен инде көрәшергә дип. Менә 5нче ел рәттән Фәрит абыйның истәлегенә узырлар торган ярышка киләбез. Саба районыннан инде калдырырга тырышмыйбыз. Инде ни өчен дигәндә, бу инде бик зур республик күләм ярыш. Монда иң көчле районнар килә. Әлмәт, Актаныш яклары бит инде шулай ук безнең Башкортстан якларына инде көрәшчеләр белән алар белән әзрәк көрәшеп барысы килә. Инде безнең колда бит инде республика ярышлары. Шуңа да бер әзерлек булып тора инде бу як егетләрдә көрәшеп бару. Бу чыннан да Мөслим өчен горурландыргыч, шушындый зурлап, Мөслимдә шундый ярышлар оештырган өчен. Без тренировкаларга да йөрибез, вес клубы белән дә шөгыльләндек. Менә хәзерге вакытта үзебезнең теге елның чыккан көндәшләребезне җиңербез дигән өметтә калабыз. Ярышлар 2 келәмдә 12 үлчәү авырлыгында барды. Нәни көрәшчеләр арасында йылы-йылы бил алышучылар да булды. Һәр үлчәү категориясендә 3 призлы урын билгеләнде. Җиңүчеләр мактау грамоталары, медальләр һәм кыйммәтле пакетлар белән бүләкләнде. Беренче урынга чыккан көрәшчеләр арасында җирәбә рәвешендә велосипед уйнатылды. Велосипедны Әлмәт районы командасыннан Осман Махмич отты. Насчет велосипеда я не знал, конечно, но на победу я рассчитываю. Очень хороший турнир, очень сильно понравился турнир. Командалар арасында Актаныш районы беренче урынны алды. Әлмәт районы командасы 2нче, Азнакай районы 3нче урынга чыкты. Саба районы командасы 4нче урынга лаек булды. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-амин булыгыз. В городе, как всегда, пробки. Потеряв терпение, можно потерять жизнь. Не пересекай черту.